Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Новоспасская бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Румия Зариф кызы Зайнетдинова каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны барча туганнары исеменнән сеңлесе Рәшидә гаиләсе белән Иске Кулатка бистәсеннән кытлап җылы теләкләрен юллыйлар. Газиз кешебез 1952 елның 11 апрелендә Яңа Зенница авылында якты дөньяга аваз сала. Мәктәпне тәмамлап, шунда ук озайтылган төркем балалар белән хезмәт юлын башлап җибәрә. Аннары авыл китапханәсендә эшләп, читтән торып Сызрань шәһәренең педагогия училищесын тәмамлый. Яшьлек чагында матур гаиләсен корып, үз оясында алтын куллы хуҗабикә һәм гаилә учагын саклаучы яраткан, яратылган хатын һәм җанын да кызганмаган татлы баласы Гөлнарага әни дә була. 40 елдан артык балалар бакчасында намуслы хезмәт куя. Бүгенге көндә лаеклы ялда матур картлыгын каршылый. Ыныклары Амир белән Кәрим аның улы сөенечләре дә, беренче ярдәмчеләре дә. Кадерле апабыз, туган көнең белән котлыйбыз сине. Синнән дә якын, синнән дә тугры туганыбыз юктыр. Шуңа күрә сиңа чын күңелебездән киләчәктә дә үзеңдә булган гүзәл сыйфатларыңны сакларга телибез. Бәрәкәтле, озын гомер, какшамас сәламәтлек, иман байлыгы телибез. Үстергән газиз балаңның, оныкларыңның җылы карашларын тыеп, алар бәхетенә куанып, сөенеп яшә. Бер Аллаһыбыз сиңа тән сихәтлеге насыйп итсен. Урының өйнең түрләрендә булсын. Синең сабырлыгың, тапкырлыгың, мәрхәмәтлелегең безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Зур йөрәгең һәм ачык күңелең өчен апай, рәхмәт сиңа. Барлык иң изге теләкләрең чынга ашсын. Бик бәхетле бул. Гомереңдә якты көннәр, юлларыңда яхшы кешеләр генә булсын. Гел шундый тырыш, ярдәмчел, игелекле, сәләтле булып кал. Рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Кайчан гына килеп керсәң дә, син һәр вакытта шат күңелле, ачык йөзле һәм тормыштан канәгать. Тормыш матурлыгын күрә, сөенә беләсең. Син күп кешеләр өчен үрнәк, шундый булып кал. Яратам, сыкланам, хөрмәт итәм. Бар туганнар, дуслар җыелышкан. Кочакларда чәчәк бәйләме. Нинди истәлекле көн соң бүген. Апабызның гомер бәйрәме. Чәчәк атсын синең гөлләрең, матур үтсен синең көннәрең. Якты булсын кичләр, төннәрең, изгелектә булсын телләрең. Нурлы булсын синең уйларың, туры булсын йөргән юлларың. Гөнаһсыз булсын кулларың, югалтма син иман нурларын. Озын булсын синең гомерең, моңаймасын синең күңелең. Исән булсын барча һәр көнең, шатлык белән үтсен һәр көнең. Хөрмәтле Румия Зарифовна, матур 70 яшьлек юбилей тантанагыз котлы булсын. Алда да бәхетле булып гомер кичерегез. Әлеге җыр бары сезнең өчен яңгырый. Болашақ иң матур хатирә, уелган мәңгелек хәтергә. Бәренче сүз итеп апаем, әни дип өйрәткән әйтергә. Апаем, әнием, урынына калган. Апаем, бердән бер, апаем, син минем. Апаем, шуңадыр күңелем түренедә, җыр булып яңгырый исемем. Җитәкләп йөрттең кулымнан, каз бәпкә сугмагы юлыннан. Шул йөргән су буе боланна, чакмас кебек мәңге уяннан. Апаем, әнием, урынына калган. Апаем, бердән бер, апаем, син минем. Апаем, шуңадыр күңелем түренедә, җыр булып яңгыр
исеме. Әниден күшкәндер үзеңә, қараймын серпіліп күзіңә, тек сенің қараштан тоям мен, әнейім жаласын бүгінді. Апайым, әнейім, урынына қалған, апайым, бірден бір, апайым, сен менің, апайым, шуңадыр көңілім, түрәнді жыр болып яңғырый исеме. Апайым, әнейім, урынына қалған, апайым, бірден бір, апайым, сен менің, апайым, шуңадыр көңілім, түрәнді жыр болып яңғырый исеме. Апайым, әнейім, урынына қалған, апайым, бірден бір, апайым, сен менің, апайым, шуңадыр